Сез Айдар Халим әсәрләрен тыңлыйсыз. Ә хәзер игътибарыгызга язучының «Калып яратылганда» дигән нәсерен тәкъдим итәбез. Аны Рауил Шәрәфи укый. Ул чакта мин әле бик тә бәләкәй идем. Яшем дә 4-тән 5-тән, күп дигәндә 6-дан узмагандыр. Мәктәпкә төшмәгән булуым ачык хәтердә. Менә шул сабыйлыгым чыгып җитмәгәнгә ахрысы, күз алдымдагы манзара күренешләр дә өзек-өзек, кисәк-кисәк кенә сакланган. Әнә Язы тауның вак мал салган кыек сукмаклы битләүләре, гармун күреге сыман боргалана, кырлыган инешенә килеп туктап, тауның астында эре карамалар күләгәсендә текә яр булып ишелгән җирендә, кәҗә сарыкларының өтөрге сыман услы тояклары астында тапталып, шөбердә баккан сидек, кара борчак булып шыбыр-шыбыр куелган тизәк белән кушылудан изелеп, үзләнеп шомарган һәм каралган җирдә мал туплавы. Көн кичкә кушкан инде. Кояш яктысы юан кәүсәле карамаларның калын явалдашлары каплаган туплауның кара күзгүсендә куйырып, саранлана бара. Көтү күптән инде туплаудан куарылып китеп барган. Әни белән Садыйка түти сарыкларының чалыштырып шаулаган шәлтерләренә тезләнеп алганнар да, кырт-кырт иткән кайчы тавышы һәм кичке һавада кыр казлары сыман каңгылдашкан аһәңнәр чыгарып, юн кыркалар. Бу ак юннар куллары өстеннән ак болытлар булып ак җәймәгә актарылып төшә. Әнә бездән аста кырлыганның мендәрле кул шишмәсе куйган урыннан киңәеп һәм сазланып киткән агымы көзге кыйпылчыкларын хәтерләтеп, күзләрне чагылдыра ялтырап ята. Кырлыганның чын тарихи исеме Кырылган икәнен халык белә. Кырылган елгасы башында кайчандыр безнең бабаларыбыз кырылган. Әмма күпне күргән, күпне тавышсыз үнсез йоткан халкыбыз инеш исемен бераз йомшартып, Кырылган дип йөртә. Хәтерләгән нәрсәләрем бер караганда менә шулар. Менә шулар дидем дә уйга калдым. Шул гынамы? Булмасла. Ә менә андагы мал яткан, мал ашаган, мал күшәгән, кыскасы мал яшәгән сихри күләгәдә туплаудагы, әнә шул туплауга гына хас булган исләр, йырткыч кош-корт, төлке бүрләрдән үркүдән яфракларга сиңгән ахваклар, элдәү-мөлдәү, микертәүләр, көтүчеләрнең йөзләгән һау-һавы, чыбыркы шартлаткан авазлар бары тик малдан, айрыша вак малдан ярала һәм тирә-юньгә сиңә торган серле әччелек, әрем, сөт катык, әйрән, гөжелдәп торган кымыз, сүзмә эремчек, каймак һәм башка дистәләгән мал агы ризыкларының әчкелтем-төшкелтем тәмнәрен һәм хуш исләрен. Әйе, хуш исләрен онытырлыкмы? Ә менә күңелендә 60 елга якын йөрткән һәм инде килеп гомер азагында булса да кәгазьгә төшереп калдырга мәҗбүр иткән илаһи тетрәнүне кая куясың. Беренче тапкыр мин бит бу хикәят нәсерне Идел дигән исем белән әле 1962 елда 20 генә яшьлек чагымда Колупаевка авылының карлы танкодром яланнарында язада башлаган идем. Я Хода, инде шуңа да 41 ел үтеп киттеме? Андагы тыган кичергәннәремне, күргәннәремне сүрәтләргә көч-куәтем җитәрме? Минем кулларым калтырый, йөрәгем дөпелди башлый. Я Хода, мәдәт бир. Караңгы төшкән,
Әни белән Садыйка түти 40 елларын тиенчеккә тинәп, тиенчекләрен баш өсләренә куйганнар да бездән бераз гына алдан баралар. Ни күрәм, каршыбыздагы караңгыда йөзгән Кәркәлтау артыннан алтын табак сыман тулып күтәрелгән ай, гүя аларның иңнәре арасына сыенып утырган да, гәүдәләре белән тиенчекләрен бер бөтен сын итеп яктырткан. Бездән бераз гына алдарак дигән шуннандыр ки, ай нурының ак сөтендә төшкерә-төшкерә әниләр белән минем арада сарыклар теркелде. Безнең ике ак, Садыйка түтинең ике кара сарыгы. Әниләр йоннарының агын карага, карасын акка алышалар. Кулына карама чыбык тотып, һәм ялан аяклары белән тузанда ләпер-ләпер килеп, сарыклар артыннан мин фәкирегез 4-5 яшьлек малай кисәге теркелдем. Безне янәшәбездән кырлыганның гүя тегендә монда ыргытылган көзге кыйпылчыклары озата бара. Табигатьнең билбавы бушана, ул төнге йокыга талырга әзерләнә. Атлаган арада вакыт-вакыт кулакка әниләренең чәч үргечләрендәге шулпы зиңгелдәүләре, юл буендагы үләннәрдән чикерткәләр сайравы саркылып куя. Чикерткәләр шулай чикерт-чикерт килеп, ай нурыннан алтын нәкыш чигәләр күрәсең. Шул чак әни белән Садыйка түти икесе бер тавышка җырлый башлый. Идел бит ул, тирән бит ул, идел бит ул, күл бит ул. Җырга мин дә кушылырга итәм. Көен белгән кебек булсам да, сүзләрен белмим икән. Тыным да чыкмый. Тавышымда әниләрдәге көмеш тә юк. Бу кадәр тирән моң кайларда яралып, кайлардан чыга икән. Сандугач булмаса да, кеше нигә сандугачтан да артыграк итеп сайрый җырлый ала? Ничек итеп? Бер-берсенә бөтенләй охшамаган ике кеше, әни һәм Садыйка түти, бу кадәр охшаш тавыш, бу кадәр охшаш макам белән ничекләр итеп бу кадәр ипле һәм бергә көйли ала? Алар бер-беренә бер дә охшамаган. Әни озынча төз, какча гәүдәле булса, Садыйка түти моның киресе кыска, тулы гәүдәле. Әни коңгырт кара, Садыйка түти зәңгәр күзле. Әни киткелдәп, Садыйка түти гөргөлдәп көлә. Әнинең алкалары алтын сусары, Садыйка түтинең көмештән. Әнинең шулпылары икәү, Садыйка түтинеке 4. Тик нигә моңнары бер төрле? Нигә моңнары бер-берсен шулай суйган да каплаган? Охшаганлыклары шунда бетәдер дә бәлки. Бетмәсәләр бәлки охшаган һәм охшамаган яклары бергә үрелеп барадыр. Мәсәлән, Садыйка түтинең уллары икәү генә, Вәкил һәм Камил. Без 4 булганда умыр башыйбыз, умырып киябез, җимертеп эшлибез. Гомумән алганда алар да аш, без дә аш инде. Маллар дигән ташка үлчиңдәнсе. Садыйка түтинең дә 2 сарык бер кәҗә, безнең дә 2 сарык бер кәҗә. Аларның сарыкларда 2 саулык, бер тәкә бәрән-бәрәнләсә, безнекеләр дә 2 тәкә бер саулык бәрәнлиләр. Аларның да сыерлары ала, безнең дә сыерда ала иде. Үткән елда аларның сыеры да колхозның бүрткән орлыгында күгенеп зыянланды. Безнеке дә шул ук бүрткән орлыктан китеп барды. Вәкилләр дә курчаңгы белән чирләде, без дә курчаңгы белән җафаландык. Вәкилләр дә чәчәктән җик күрде, без дә чәчәктән изаш иттек. Былтыргы кышкы челләдә аларның да 2 тавыгы, безнең дә 2 тавыгыбыз туңып үлде. Санасаң охшаган яклар күп инде ул. Санамыйм әле. Юк, берсен генә әйтми булмый икән. Аларның әтиләре дә сугышта һәлак булды, безнеке дә. Айырмалар шунда, вәкилләрнеке сугыш башында Смоленский дигән җирдә, безнеке сугыш азагында Чехословакия дигән җирдә. Аннан менә монысын ничек итеп әйтмисең инде? Әни дә тырыш колхозчы, Садыйка түти дә. Тик менә хезмәтенә күрә ашлыгы гына тими.
Шул тырышлыклар аркасында гына бит инде алар башкалар кебек яңкыркуу өчен бригадирдан айрым көн сорап, сарыкларын көтүдән калдырып аташмадылар. Туттылар да көн азагында туп-туры басудан мал туплауына килделәр дә бар тирә-якка кырт-кырт кайсы авызлары чыгарып, сарыкларның йоннарын да алдылар. Идел дип җырлыйлар. Нәрсә булай икән ул идел дигәннәре? Алай тирән дә, җитмәсә күл дә булгач, ул бөтенләй дә ашый торган нәрсә түгелдер инде. Бер юлы иделдә күлдә булган өчен шул кадәр моңлы икән бу җыр. Караңгы төн, томанлы көн, без аерылган көн бит ул. Нишәбәле генә тирән күл булган иделдән караңгы төн, томанлы көннәр килеп чыкты соң. Нинди томан? Бүгенге иртәдәге сыман якты, җылы, сөтле томанмы? Күршебез Ярый Әхмәт бабай кура җиләкләр нәкъ шушындый томанда пешәди. Шушындый кура җиләк пешә торган томан булса, бик шәп бит бу югыйсә. Нишәп караңгы төн тагын? Әнә әлеге төн кебек әниләрнең билләренә кадәр төшкән төн караңгысымы? Кинәт минем зиһенемдә нәрсәдер ялт итә дә, мин ошып киткәндәй булам. Мизгел эчендә бар тирә-як яктыра да сүнә. Гүяки шул мәлдә күк көмбәзе авырайып китеп, безнең өскә ишелә. Без гүя җирдәге бар тереклек, елгалар һәм күлләр, таулар һәм урманнар, агачлар һәм үләннәр, кешеләр һәм җанварлар канатланабыз. Канатларыбызны кагып, бу авырлыкны җиңел генә итеп өстебездән җилләп төшерәбез, һәм барыбыз да бер тавышка җырлый башлыйбыз. Без аерылган көн бит ул. Һәм мин шул чак нәрсә күрәм? Я мәрхәбә. Дөньяның нинди рәссамы моны сурәтли алыр икән? Әйе, әгәр дә сез күз алдына китерә аласыз икән, китергез. Садыйка түтинең һәм әнинең иңнәре арасына кереп кунаклаган ай, аларның кайчандыр аерым булган сыннарын хәзер бер тын, бер җан итеп бер сынга әверелдергән. Алар киләчәктә мин үсеп җиткәч, дөньяның иң атаклы музейларында очратачак сирәк сәнгать мирасы, борынгы Мисыр, Юнан, Вавилон, Бөек Болгар, Бакчасарай мәдәни катламнарында сакланып кала алган, ике яктан да тоткалы алтын кәүшән, чүкүп ясалган алтын амфорны хәтерләтәләр иде. Айдан төшкән көмеш нурлар элпәсе аларның гәүдәләрен тыштан биләп алып, әнә уң яктан караганда Садыйка түтинең башы өстенә куелган төенчеге, аннан бер вакытта төенчеген тоткан уң беләге, аннан иңсәсе уйлап биленә кадәр төшә дә караңгылыкка кирип чума. Әнинеке исә сул яклап шулай ук башындагы төенчеге, төенчекне тоткан сул беләге, аннан иңсәсе уйлап килә дә бил турысына килеп җиткәч, шулай ук караңгылыкка төшеп югала. Ис киткеч матур манзара иде бу. Мин күз алдыма китерәм, Садыйка түтинең һәм әнинең буш булган сул һәм уң куллары исә түбәндә, кайшыларын кысып тоткан халәттә караңгылыкны сүзеп алга баралар. Алар җырлаган Иделнең караңгы төне шундый буладыр күрәсең. Арттан караганда ярты гәүдәбез сарыкларныкыннан башка әлбәттә көмеш путал белән камалган булса да, без вакыт-вакыт кара упкынга төшеп чумарбыз кебек. Авылыбыз чукырда урнашкан булып, без шул чукырга инде якынайып та килгәч, безнең гәүдәләребезнең өске өлеше айның көмеш нурында, аскы өлеше төн караңгылыгында яшимәллә дип уйланам мин. Юктырла. Безнең авыл җир йөзендәге иң якты авыл. Керәшин яктырта алмаган урынны алар көндез күз нуры, төнне
йөрәк белән яктырталар. Андагы кешеләр дә иң акыллы, иң сабыр, иң җырлы, иң моңлы кешеләр. Чокырга кергән саен караңгылык куера. Димәк, без чынлап та авыл башына ук җитеп киләбездер. Минем авылга кадәр дәвам итәчәк алтын араны ни сәбәпледер озайтасым килә. Хәзер исә уйлыйм да, мондый сиземләү бер дә юкка булмаган икән дигән нәтиҗә ясыйм. Бу якын ара, бу санаулы адымнар минем өчен гомеремнең гомум милли мәгънәсенә әверелер дип кем уйлаган? Әйе, әниләрнең ай яктысы яктырткан гәүдә сызмалары бу мизгелдә үзләре үк ике яктан да тоткалы алтын кәүшән, Мисыр амфорсының үзе иде. Идел ярларына басып карап тордым Иделгә. Ярларына басып карап торгач, димәк, Идел дигәннәре я елга, я диңгез, я диңгездән дә зур дәрья булырга тиештер. Кинәт мин үземне шул дәрьяның ярында басып торган бәһлеван итеп хис итәм. Миңа биниһая көч керә. Гүя күк капусы яңадан ачыла һәм аннан Ходай Тәгаләнең язмыш чыклары коела. Күкрәгемдәге янар тауларны тетрәтеп, йөрәгем кузгала, дәрт арманым таша. Мин ниндидер алтынчы тойгы белән тоям. Миндә күп дигәндә 5 яшьлек сабый күкрәгендә өстәмә йөрәк, янымда өстәмә җан, канымда өстәмә кан ярала. Иман уяна, гадилек калка, гоман сызыла, җанга вөҗдан суарыла, калып яратыла. Хәзер аңлавымча, бу мизгелдә мин вөҗдан канатларында очканмын. Калып күмбәзе астында яши башлаганмын. Калып бик тә киң мәгънәгә ия булган төшенчә. Әйе, илаһым ул калып. Бер күмбәз астында йөрәк, җан, вөҗдан дигән сүз. Әйе, ул йөрәк тә, җан да, иман да, намус да, вөҗдан да, хис тә, акыл да, даһилык та. Бәлки аны Юнан фәлсәфәсеннән чыгып нибары бер генә сүз. Хепшт. Ягъни һәр кеше, һәр адәмзат өчен хас булган даһилык уяну дип кенә атап булган булыр иде. Әмма бездә, татарда, даһилык төшенчәсенә бик турыдан, артык бер катлы карап өйрәнелгәнлектән, ул сүзне һич кенә дә кулланасым килмәгән иде. Әмма нишләтсәгез дә әйтмичә булмый. Бар андый сирәк мизгел адәм баласы язмышында. Мин даһи, мин пәйгамбәр дип күкрәк кагу түгел. Бу гамәлдән Ходай сакласын. Бу, әгәр шулай әйтергә яраса, чын кеше булуга дәгъва итү сыманрак хәләттер. Аны бәлки акыллы туру, балык булып иппә гадиләштерергә мөмкиндер. Һәр кемнең үз даһилыгы үз калбына, үз иманына, үз вөҗданына тигез. Шуңа күрә мондый мизгел һәр кеше гомерендә үзенчә кабатланадыр. Иртәрәк, соңрак, көчлерәк, көчсезрәк, йомшаграк, хислерәк, тупасрак, киңрәк, масштаблырак, таррак һәм нәкъсрәк. Кан тамырына илһам, көч булып йөгергән калып, иман, вөҗдан, көч, акыл, хиссият сабый зиһенендә кешелек хакына изгелек кылу теләген тудыра. Әйе, мин көчле, әйе, мин хисле,
Әйе, мин мәхәббәтле. Мин бер кемнән дә курыкмыйм. Тик бер Худайдан, һәм ул бар иткән табигатьтән генә көчле түгел. Мин бер Худайдан гына куркам. Мин шушы мизгелдә тузан иләп пиркелдәгән сарыклар артыннан барган бала, әйткәнемчә, ниндидер алтынчы тойгы белән беренче тапкыр үземдә ниндидер илаһи көчкә ия булган пәйгамбәри җан барлыгын, киләчәктә үземнең ниндидер кабатланмас, башкаларныкына һич тә охшамас язмыш бәндәсе булачагымны тоям. Минем изелгәннәрне яклыйсым, залимнәрне кыйнысым килеп китә. Зиһенемдә безне узатып барган һәр үлән кыягы шәмдәл булып яктыра. Минем тәнем меңләгән тере күзәнәкләр белән сулый. Бу күзәнәкләрдә миңа аһаң биргән елга инешләренең, миңа көч биргән игеннәрнең, телемә тәм биргән җиләк җимешләренең, буыннарыма дәрман биргән мал агының дәртле яктысы кергәндәй була. Мин нишләп ятим булыйм? Миндә вөҗдан бар. Иманын сатмас өчен башын югалтыр дәрәҗәдә батыр кешеләргә дә, кансыз, кызгану белмәгән имансыз кешеләргә дә ул йөрәксез бит дип әйтүләре исемә төшә дә, миңа күңелсез булып китә. Ялыйсым килеп китә. Ләкин мин тешемне кысып булса да еламыйм. Ятимнәрне мин үзем яклый алам. Шул мизгелдән башлап мин үземне кызганганнарны яратмый башлыйм. Әгәр бер әби, ятим бала бит син дип аркамнан кагып сөя башласа, мин сырт чәнечкеләрен тырпайтам. Мин ятим түгел. Минем әнием, абзыйларым бар. Менә әле ике арада төшкенеп кайткан мал туарым, сарыкларым бар. Әниләрнең иңен көмеш бутал белән чырнаган аем бар. Вüjdaным, калыбым бар. Мин үзем кешеләрне яклый алам. Мин үзем изелгәннәрне, рәнҗетелгәннәрне, ятим-ятимәләрне якларга бурычлымын. Әнә айны гына ал. Ул да ятим. Ул да ялгыз. Әмма ул бар дөньяны яктырта. Бәлки дөньядагы бар яктылык ятимлек моңыннан киләдер. Минем язмыш башкалар исәменә данланган һәм батырайган язмыш булмас. Минем башкалардан үземне юаттырасы түгел, үземнең башкаларны юатасым килер. Бу инану, бу ышану шул кадәр көчле булыр ки, мин хәтта бу вакыйгаларга 20 ел үткәч, бар дөньяны юату тойгысыннан килереп, кайсыгызны юатыйм дигән шигырь язармын. Буш, ялган, алдак юату түгел, көрәш аша өмет уяту, нәтиҗә аша чын юату минем тормышымның мәгънәсен тәшкил итәр. Мин барасы юлларга якты шәмдәлләр тизеп әвәлдә вüjдан чыгар. Вüjdансыз, имансыз, мәхәббәтсез минем өчен соңгы чиктәге сүгенүк сүзенә әйләнер. Буш, ялганчы кешеләр минем дошманама әверелер. Мин андыйларны алдан ук, исләреннән ук тыйып, юлдан алып очырырмын, я урап үтәрмен. Кем анда ятимнәрне изә? Издермәбез. Кем анда кеше гәүдәләреннән күпер тизә? Тиздермәбез. Намыс һәм гарьлек, хезмәт һәм иман. Бу минуттан башлап кемнәрдер минем белән уйнамас. Кемнәрдер мине яратмас. Кайчакларда мине бүтән дөнья яратмас. Сөйкемсез сөяккә әйләнгән, миннән бүтән дөнья баш тарткан, бүтән галәмәтләре миңа өргән кебек тоелыр. Ике ут арасында ут булып янган шушы тойгы гомер буе дәвам итәр. Мәхәббәт белән нәфрәт арасы бер адым. Ярый әле дөньяда мин бар белән дөньяга ник тудым арасында үтәр бу гомер. Мөләйимлек һәм сөйкемсезлек, мәхәббәтлек һәм мәхәббәтсезлек мин яккан, яндырган учакның кисәүләренә әйләнер. Әмма шушара үзүк милләттә миңа карата яралган сада ихтирамның йөрәген,
дәрманын, куәтен, көчен, вөҗданын, калбын тәшкил итәр. Мондый хаятның төбендә 3 көч: тере иман, тере табигать, тере мал ятар. Мин йөрәкнең янмаган өлешләрен калдырмам. Мин аңлармын, кешелекне бәхетле итәргә тырышу өчен көрәш юлында килгән сынаулар кемнеңдер минем белән уйнаудан, баш тартуыннан күпкә өстен һәм күпкә ләззәтлерәк икән. Шушы мизгелдән башлап мине дан һәм байлык кызыксындырмас. Миндә бер кайчанда кара күнчелек, кешегә аяк чалу дигән нәрсә булмас. Шушындый сабырлык өстемә тау-тауданнар ишелеп төшкәндә дә мине саклар. Мактаудан шашмамын, хурлаудан сынмамын, авыр сүздән сыгылмам, дошманга да кара куелмамын, дусларым кадереннән уелмамын. Шул мизгелдән башлап мин үземдә гаять тә зур һәм мәңгелек үзгәреш кичермен. Кеше мактаганда мин күккә күтәрелмәм, ә калбым, вөҗданым белән җиргә түгәнәеп, туфракка сеңә торган булып китәрмен. Җиргә йылышырмын, җиргә сыгынырмын. Кырлыганның күзгедә якты кыпылчыклары ай яктысында күзгә күренеп ишәя. Бу инешнең авылга таба сайгая барып сазлану һәм сызлану ишарәте. Ай инде безнең башларыбызны гына яктырта, гәүдәбезнең калган эшләре караңгыда. Димәк, без авылга, тирән чокырыбызга кирип тә җиткәнбез бугай. Минем кайгыларымны да илтеп сал дип диңгезгә дип җырлана җырда кайгы турында. Нинди кайгы? Нигә кайгы? Җыр кайгыртырга түгел, дәртләндергә тиеш. Минем кайгырасым килми. Кулымда хәер-хак чыбыгы бар. Минем шушы чыбык белән бар дөньяны куалыйсым, хаят тормышны үзгәртәсем, яхшыртасым, иманга китерәсем, калбкә утыртасым, юатасым һәм үстерәсем килә. Без барабыз. Иделләргә таба. Алда иннәрендәге айдан төшкән нурлар айкалышында 2 тоткалы алтын кәүшән савыт, амфырны хәтерләткән 2 ятимә җырчы, 2 тормыш сакчысы, 2 киләчәк көрәшчесе, газиз әнием һәм аның гомерлек ахирәте Садикат ди. Уртада юл тузанында төшкергән сарыклар, иң артта кулына карама чыбык тоткан мин, булачак кылыгыз Айдар Хәлим киләм.